14-15 гыйнварда Зәйдә 18 яшькә кадәр булган кызлар һәм егетләр арасында ирекле көрәш буенча республика беренчелеге узды. Анда Зәйдән тренерлар Илнур Хайруллин, Рамил Салихов, Илнур Хуҗин, Линар Калимуллин кул астында шөгыльләнүчеләр көрәште. Бүгенге көнгә инде балалар белән 12 ел шөгыльләнәбез инде. Бу еллар эчендә инде төрле ярышларга барып җөрдек. Безнең республика күләмендә ярышларга бардык. Республиканың ниләренә чыгыш булды инде төрле балалар белән дә. Россиянең первенство Россияларда катнаштык инде. Туайым алганда Зәйдә ирекле көрәш үсештә. Илназ Латыпов бүгенге көндә көчле көрәшчеләрдән. Ул татар гимназиясын тәмамлаган. Тренируюсь я. Ирекле көрәш белән 10 ел мәшгульмен. Бүгенге көндә исә тренер Минлислам Сәфәров кулында шөгыльләнәм. Миңа 10 яшь булганда әтием ирекле көрәш секциясе турында ишетеп, миңа да үземне сынап карарга кушты. Беренче тренерларым Рамил Салихов һәм Илнур Хуҗин ди Илназ. Бил алаш 2 көн буе барып, һәр кемдә җиңү теләге көчле иде. Зәйдән 15 көрәшче җиңү яулады һәм призлы урыннар алды. Афәрин яшь көрәшчеләребез. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.